Исәнмесез. Әлеге мастер-класста без сезнең белән битлек маска ясарга өйрәнәчәкбез. Моның өчен безгә ак төстә яки башка төрле үзегез теләгән төсне сайлап тукыма кирәк булачак. Аны шушылай 2 кат бүклибез дә алдан әзерләгән өлгене өстенә куябыз. Һәм шушы өлге буенча өлгене инде сез шулай энә белән, булавка белән яптырып куйсагыз була. Шушы өлге буенча аны кисеп алабыз. Маска өчен, бер маска өчен шушындай 2 деталь кирәк булачак. Мин инде алдан аларны кисеп куйдым. Менә шушылай кисәбез дә. Шушындай 2 детальны шушылай бүкләп, менә шушы турдан тегәбез. Кулдан тексәгез дә була, тегү машинкасында тексәгез дә була. Менә шушы 2 ягын тегәбез. Менә шушылай була ул теккәч. Мин инде алдан тегеп куйдым. Һәм әлеге 2 детальны уң ягына каратып, bir-birsine karatып, менә шулай куеп, китереп, шушы турдан тегәбез буеннан була. Менә шулай торганда. Һәм шулай икенче ягында тегәбез. Менә шулай торып, шуннан тегеп чыгарбыз. 2 ягында теккәч, менә шулай. Артык урыннарын кочы белән кисеп алсагыз була. Ул чакта инде тегелгән урыннар калын булмый, әйләндергәч уң ягына. 2 ягында теккәч, менә шуны инде уң ягына әйләндерәбез. Уң ягына әйләндерәбез. Әйләндереп, инде кул белән шулай торып теккән урыннарын яхшылап язабыз инде. Әлбәттә, масканы тегү белән үтекләп алырга кирәк. Кайнар пар белән һәм кир кулланыр алдыннан үтекләп кияргә кирәк. Менә шулай була. Инде моңа хәзер резинка тегәргә кирәк 2 яктан. Моның өчен менә шушындый юка резинка алсагыз була, яки гади инде сезнең бар 20 см кирәк булачак. Аны инде төйнәргә кирәк. Менә шулай. Һәм шу төйнәлгән резинканы шулай итеп куясыз да. Су ягына инде, мәсәлән, кайсы ягы су ягын теләсәгез, шу ягына куеп, бер бүклисез, 2 бүклисез, шулай. Һәм шушы бүкләгән урынын шушы турдан буеннан буйга тегәсез. Машинкада тексәгез инде 2 юл чыксагыз әйбәтрәк була, ныклы булсын өчен. Инде шулай алдан тектем. Алдан тектем. Шулай була. Әлеге озынлык инде кешегә җитә. Шулай итеп 2 яктан да теккәч инде шундый маска була. Ширләмәгез, сакланыгыз. Просто Менә 2 ягында теккәч инде безнең шундый маска була.